Хәерле көн дуслар, хәерле көн Мәскәү татарлары һәм безнең караучы барлык татарлар, безнең тамашачыларыбыз. Без бүген Мәскәү татарлары штабы, безнең YouTube каналыбыз килдек. Мәскәүдә ВДНХ-да узучы китап ярминкәсенә, ул Россия күләмендә үтә. Һәм әлбәттә безне иң беренче борчыган сорау ул да булса инде татар китаплары бармы шушы ярминкәдә, татарлар киләме шушы ярминкәгә? Һәм менә без иң башта килеп керүгә үк таптык. Менә монда күрәсез, Татарстан мөфтиятының Хузур нәшрияты китаплары һәм анда татарча китаплар булуга бик шатландык. Хузур нәшрият йорты Мәскәү ярминкәсендә әле беренче тапкыр гына, әмма без бу ярминкә турында ишетеп килдек һәм Мәскәү татарлары гына түгел, гомумән Россия татарлары арасында реклама бирелде һәм Түбән Новгород, Мәскәү, үзебезнең Казан кунаклары күбесе дә килеп, шушында китапларны карыйлар. Татар китапларына килгәндә күбрәк фикх турында сорыйлар. Акыйда мәсьәләсе, ягъни Аллаһка ышану ничегрәк ул булырга тиеш. Шул мәсьәләне сорыйлар. Инде ислам динендә булмаганнардан кала, мәсәлән, ул христиан халкы яки бүтән кешеләр килеп ислам турында чагыштырма, мәсәлән, христиан дине һәм ислам дине чагыштыру аспектта кызыксынучылар да бар. Инде кайбер фәнни кешеләр килеп, алар исламдагы фикх мәсьәләләрен, ягъни шаригать мәсьәләләре ничегрәк икән дип кызыксынучылар да булды. Күп кенә әтияниләр килеп, сездә татарча китаплармы бар, татарча балалар өчен китаплар бармы дип сорыйлар. Менә бу өлкәдә бераз гына эшләргә кирәклеген аңлады һәм инде минемчә монда безнең кебек Казаннан татар китаплары белән килүчеләр бик күп икән, әле беренче тапкыр бик күп икән. Шуңа күрә инде калган елларда татар Мәскәү татарларына да һәм Россия татарларына күбрәк реклама бирү дигән нәтиҗәгә килдек. Кызыксыну өлкәсенә килгәндә күбрәк татарлар һәм ислам динен кабул иткән рус халкы кызыксына. Инде бу безнең өчен яхшы күрсәткеч дип уйлыйм. Нинди тематикага килгәндә ул акыйда, ул фикх һәм әдәп, әхлак китаплары. Мы привезли, конечно, книги о Казани, о нашем крае, о республике. Интерес есть, интерес к истории есть всегда. Ну и также привезли детскую литературу, поскольку основная тема все-таки это ярмарки, детская книга. Ну, конечно, на русском, на татарском языке это сказки, легенды в основном такого характера. Габдулла Тукай книги, сказки. Хәзер без алга таба барабыз һәм безнең алда тагын берничә нәшрият бар. Ул да булса Идел пресс нәшрияты һәм дә инде бик тә легендарный Татарстан китап нәшрияты. Ул инде Тат книга издат дип атала. Һәм анда да без бик күп татар китапларын күрдек. Татарстан китабына кызыксыну бар. Менә алар Татарстан китап нәшрияты бу ярминкәдә катнашалар. Шулай ук Татарстаннан Хузур, Дум РТ дип әйтәбез. Хузур нәшрияты монда шулай ук катнаша. Алар монда шийләр. Алар монда шөгыльләнәләр. Үзләренең китапларын күрсәтү белән бер рәттән шулай ук сату белән дә. Безнең стендка да бик күп килеп сорыйлар татар китаплары кайдан алып була дип. Бу бигрәк тә була ял көннәрендә. Менә соңгы елда татар китабын бастыру кимедеме артты сез бастыручы буларак? Аның күләме буенча кимеде дип әйтмәс идем, кимеде дип. Бу китап уку асбаблары, уку Министерство образования Татарстан Республикасы белән учебниклар безнең бу ел соңрак керде. Художественный китаплар, литература буенча дип әйтәм, күләмнәрен кимегәнен сизмибез. Әлбәттә безне инде уйландыра. Менә Мәскәү татарлары шушында килсеннәр иде, китапларны алсыннар иде. Һәм без бөтен татарларны чакырабыз. 9 сентябрьгә хәтле ВДНХ-га килергә, 75-нче павильонга керергә һәм күп иттереп татар китапларын сатып алырга. Аллага шөкер киләләр. Беренче көнне айрыша бик күп килделәр. Күп итеп капчыклап китап алып китүчеләр булды. Теге тәгәрмәчле тележкалар белән, капчыклы тәгәрмәчле тележкалар белән алып китәләр. Шуңа күрә тизрәк килегез, китаплар барыбызга да җитеп калсын дип торабыз. Дөресен әйткәндә, татар китабының язмышы бүген зарланырлык түгел. Начар дип әйтеп булмый. Узган елны анализлап карасак, мәсәлән, без узган ел 245 исемдә китап чыгардык. Барлыгы 500 меңнән артык тираж белән. Бу 245 исемдәге китап, бу шамалап карар өчен ел дәвамындагы ял көннәрен алып атсак, көн сайын бер яңа китап чыга дигән сүз. Шуңа күрә әле кемнең көн сайын яңа китап чыгарганы бар һәм бу начар күрсәткеч түгелдер дип уйлыйм. Безнең Мәскәүдә төрле кибетләр бездән сатып китапларны оптом сатып алып монда саталар. Безнең өчен
Мәскәүдә кибет булдыру, дөресен генә әйтергә кирәк, без бит Татарстан китап нәшрияты, безнең төп эшчәнлегебез китап нәшер итү. Ә китап сату эше инде ул коммерсантлар һәм башка китап сату шелтәрләре эше. Һәм без алар белән элемтәдә торабыз. Мәсәлән, Библиоглобуста безнең китапларыбыз бар. Һәм шул исәптән менә быелдан алып без иң халык арасында иң танылган һәм иң таныш булган интернет шелтәрләре аша китапларыбызны сата башладык. Ул, мәсәлән, ягъни Лабиринт, Озон.ру, шулык Библиоглобус, MyShopта, бөтен иң популяр мәйданчыкларда безнең китапларыбыз бар бүген. Балалар китабының хәле бу дөресен генә әйткәндә киләчәге өметле, чөнки шулык анализны алсак, бүген сатылган китапларның 70% ул балалар китаплары. Һәм дә инде шушы ул беренче урынны алып тора. Һәм шуны истә тотып, без дә балалар китапларын киләчәктә дә күпләп чыгаруны дәвам итәчәкбез дип уйлыйм. Һәм безнең шундый проектлар бар, якын киләчәктә, Алла бирсә, безнең балалар өчен татарча кнопкалы аудио китаплар да чыгачак дип торабыз. Инде зур эшләр башкарыла бу мәсьәләдә. Без студияларда артистларның тавышларын яздырабыз. Инде язылган, менә хәзер китаплар чыгып килә. Безнең киләсе елда Татарстан китап нәшриятыбызның 100 яшьлек юбилее була. Һәм шушы юбилейга карап, юбилей уңайыннан без шактый гына яңа проектларыбызны җиткерербез дип уйлап торабыз. Һәм безнең яңалыкларны безнең сайттан tatkniga.ru сайтыннан карый аласыз. Һәм дә инде шуны әйтергә кирәк. 1000нән артык китап безнең сайтта tatkniga.ru сайтында бушлай, бүген кирип китапхана бүлегенә бушлай кирип укый аласыз. Менә күреп торасыз, татар китабы бар, ләкин аның укучысы кирәк. Әгәр дә безнең китапларыбыз чыгып, аларның укучылар булмый икән, безнең инде киләчәгебез булмый дигәнсез. Шуңа күрә әйдәгез шушы китапларны укыйк, алыйк, сатып алыйк, һәм китапларны таратыйк, бигрәк тә балалар китапларын алыйк. Һәм шулай иттереп, әгәр дә безнең китабыбызның укучысы була икән, әгәр дә китабыбызның киләчәге була икән, безнең халкыбызның да киләчәге булачак. Менә бүген иң сатыла торган китапларның берсе Секреты татарской кухни. Бу бүгенге күргәзмәдә бу, наверное, хит продаж. Моны татарлар гына түгел, руслар да рәхәтләнеп сатып алалар, чөнки бу рус телендә. Киләсе елда аны без татарча чыгарырга планлаштырабыз. Аермалы буларак башка теге элек чыккан кулинария рецептлар белән китапларыннан аермалы буларак бу безнең үзебезнең проект. Монда һәрбер ризыкны этаплап ничек ясарга икән төшендерелгән һәм процесс фотога төшереп барылган. Бу фотолар белән фотографлар яллап эшләнгән әйбер рус телендә. Шулай әйткәнемчә инде иң сатыла торган китаплар бүген хәтта Россия күләмендә анализны алсак, иң сатылган китаплар ул балалар өчен китаплар. Безнең сатылган китаплар арасында да ул 70% сатуны тәшкил итә. Бу инде соңгы арада чыккан. Менә хәтта Крокодил Гена һәм аның дуслары Эдуард мәрхүм менә быел гына үлгән әйбитендә Эдуард Успенский, без аның белән килешү төзеп, бу китапны чыгарып өлгердек. Бу русчадан тәрҗемә. Һәм шуны әйтәсе килә, менә бу кызыклы проект. Толстой бабай хикәяләре. Бу Толстой исән чагында, ул исән чагында прижизненное издание, исән чагында чыккан китап, һәм аны ул вакытта татарлар Толстой бабай дип йөргән икән. Бу китап иң беренче итеп, хәтта безнең кириллицада басылмаган, ул гарәп графикасы белән басылган булган. Без аны менә шуннан алып, шул заманча рәсемнәр белән ясап чыгардык. Башка проектлар, менә мәсәлән картон китапларыбызда чыга. Моны инде бөтен нәшриятләрдә чыгара алмый. Һәм картон ул бит инде безнең иң бәләкәй балаларыбызга, иң кичкенәләребезгә хәтта йыртырга да мөмкинлекләре булмасын өчен, хәтта әгәр дә теге менә бу пишмаклары бәрелмәсен, тешләре килсә, тешләрсеннәр шушы китапны. Менә шушындый китаплар белән мин үзем дә үстем, һәм безнең балаларыбыз да үсәчәк дип өметләнеп торабыз. Менә бу сериясе, бу инде безнең иң сатыла торган карточкалар сериясе дип әйтим. Аның хайваннар, төсләр, формалар һәм башка төрле сериялары бар. Бу мәсәлән соннар турында, бу балалар бакчалары өчен дә бик уңайлы бер, аннан ата-аналар балалары белән уйнаганда, менә шушындый карточкаларны күрсәтеп, аюмул,
куянмы ул, бүреме ул, бөтенесе белән уен рәвешендә һәм дә инде монда ата-аналарга һәм воспитательләргә менә шушындый шпаргалка шикеллерәк әйбер бар. Аю икән ул, нәрсә икәнен аңлата, 3 телдә ул. Аю, медведь, бир, инглиз телендә өйрәнергә бераз йогынты ясый. Шулай итеп без үзебезнең нәшрият тормышы дәвам итә. Тагын да әйтеп үтәсем килә, узган елда без 245 исемдә китап чыгардык. Бу ял көннәрен алсак, көн саен бер яңа китап чыккан дигән сүз. Бу начар күрсәткеч түгел. Узган ел чыгарган яңартылган әлифбабыз бу. Шулай ук шуны әйтергә кирәк, безнең әлифбалар бит анда алар безнең әти-әниләребез дә төрле әлифбаларны карап, төрле әлифбалардан өйрәнеп үскәннәр. Без шулай ук күптән түгел генә шушындый әлифба тарихы дигән китапта чыгардык. Монда инде безнең әти-әниләребез дә, әби-балаларыбыз да үзләре укыган әлифбаны күреп, ничек аның үзгәргәннәрен карап, менә шушы вакытларыннан бирле өйрәнә алалар. Менә бит безнең әлифбабыз менә шушындый булган элек. Гарәп әлифбасы, аннан соң кириллицалар, латиницаларга күчтек бит инде. Һәм менә бу әлифба ничек үзгәргән, аның тормышы турында менә шушындый китапларыбыз да бар. Без сезнең өчен, монда татарларыбыз өчен, монда яшәүче кешеләр өчен 1700-дән артык китап алып килдек. Алар барлыгы 300 исемдә, һәм дә инде бүген бу ярминкә якшәмбе көнгә кадәр дәвам итәчәк. Рәхим итегез, килегез.